Dostlar, tuğanlar, hamпачи tuğanlar, selam sizge. Orşaklарынан bütün Россия татар jurnalistlari forumining ikkinchi kuni chiqamiz avtobusdan Orcha rayoni ishiga. Ammo qirg'oqdagi Orcha rayonina xos bo'lgancha bek motor etib qarshi oldilar. Bireler, shek. Hatırlıyorsunuz biz aeroportda sotib oldik shek, kichkinagina edi. Mana bunda zurni yasıyorlar. Ichik shek sizga. Mana. Temlimi? Temli bo'lganmi? Shek temsiz bo'ladi olmaydir olaymi? Mumkinmi? Rahmat bek zo'r. Deb. Mana qo'shin shulay mana Orcha sheginde, Orcha shegini shulay oshar edi. Allah'a şükür ki motor ittirip kelib jetdingiz. Endi sizning bilan uchrashuvimizga biz bek shodmiz. Bugun kun davomida birgalashib Orchaning motor yerlarida birga bo'lamiz, birga qarab yuramiz, yo'l itarimiz Alloh buyursa. Sizning bilan ekskursiyatlar ishlayashak, gulsa ham olsin. Ular kun davomida sizning yoningizda bo'lashak, so'rovlar tursa, narsalardir ishlab olirgan kerak bo'lsa, ularga murojaat eta olasiz. Ham endi aydagiz birgalashib Kül salqımlığa saklap durmayız, общий foto yasab alayıq bunda vası. Siz oңайынан Orcha uyuштырылған 1930 yılda Donlı Tuqqay yağı etəli. Tuqqay özü qonaqçıl bulğan mekan, yox mekan, bilmeyim. Demək foto yasab problemaga aylandı dostlar. Kişi көп, foto kichkina. Şuna mənə qısılıb, mənə şulay türlü yerlərini şüktürələr. Leysanat nasıl qışqırtmaqçı olar? Aramızmı? Hani qışqırabız mı? Haydi 3-4. Nersə deyib? Selam Tatarstan deyib. Ne? Selam Tatarstan! Bu yıl halkım benim tapşırığına 20 yıl. Bu ne? Halkım deyib. Enes halkım benim. Selam halkım. 3-4. Selam halkım! Hazakaz bu şəhər bir sözünü qışqıra başlayırız dostlar. Hal yarın hava turuşu yaxşı, yağmur yağmır. Mənə kuz alına gitarasım, əgər də yağmur yağsa, mənə qışın bütün əzirləngəni boşqa ketken olur. Bugün bizni bik iştərakli, həm bik vaqiqalara boy gün kütər. Haydi, buluruz. Buluruz, bizni unutma. Yox. Indi, şolay. Düşürəbiz. Orcha şəhərində, mənə Qorşaqda görəsizmi indi yurt? Qələtli yurt. Әміне қаршы яқта ескерткіш мотор балқып тұра үстінен әтігін дей бірсі де бар. Әлбәттә ғадәти йорт түгел, мұнда орнашқан музей. Ішінде орнашқан әдәбият сәнгать музейі Орчаның. Мұнда көңілсізірек болар деп ойлаған едім. Әлі әдәбият үлішіне ілікмедім. Ләкин сәнгать үлішіне кіргеш шул қызық әйберлер сөйлей баштадылар. Шуңа күрә мен башта телефонға ғана түсіргенім. Әміне бұл камераға мен жидді әйберлер түсірем. Шуңа күрә қазір шығардым менә бұл зур камераны. Мен айтам бұл қызық әйберлерні сөйлетмешә булмас. Һәм күзем төште менә бұл гүсләгә. Менә безнең бу әдәбият сәнгать бүлегендә татар халкының иң борынгы уен коралларының берсе гүслә саклана. Бүгенге көндә дә гүсләүдә уйнаучы якташларыбыз бар. Сәнгать мәктәбендә шушында уйнаучы укытучыларыбыз бар. Анасы менә Сәрдәбаш авылында олы апайлар шушында уйныйлар һәм үзләре аларны да ясыйлар. Мен уйлыйдым гомергә гүслә ул урысларның уен коралы дип. Ул безнең татарларга да кагыламы ни ул? Кагыла, татарлар уйный безнең Орчада менә. Татарлар уйный. Шулай ук менә безнең инде сәнгать мәктәбендә ел сайын Гусли фест дигән бер җыен дип әйтикме инде, бәйрәм дип әйтикме үткәрелә. Монда инде безнең Орча районынан гына түгел, күп республиканың төрле районнарыннан шы гүсләдә оста итеп уйнаучы килә. Уйнаучылар килә. Ну, менә өлкән яшьтәгеләр генә уйный дип әйтә алмыйм. Күбрәк яшь кешеләр дә шушы гүсләдә уйныйлар. Үзебезнең күргәнебез бар, тыңлаганыбыз бар, бик матур. Үзегезнең менә шушы гүсләрнең кылларын ширткәнегез бармы? Юк, ширткәнем юк. Теге кызыксынганым юк, куркам, атылып китәр дип. Шуңа күрә үземнең караганым, аны тыңлаганым бар, аңа кушылып җырлыйлар да, андый җырчыларны да күргәнем бар. Безнең Орча ягында күп кенә күренекле шәхесләр туган, һәм алар инде белем дә алганнар дип әйтәсебез килә. Менә Федор Шаляпин да нидидер гаилә сәбәпләре аркасында Орчага укырга, һөнәр училищесына укырга кайтаралар. Чөнки ул кичкенәдән җырларга ярата. Инде әтисе җырлап биеп кенә йөрмәсен, әзрәк укысын, эш төрләренә өйрәнсен дип аны Орчага кайтара. Ну кызганычка каршы ул анда 2-3 кенә ай яши, һәм инде кире Казанга китә. Һәм ул менә шу үзлегеннән укып, хор җырчысына үрлә бик зур күренекле, баеп китә дип әйтәсебез килә. Ул үзе начар, теге
начар гаиләдән була инде, алар ярлы гаиләдән дип әйтәсебез килә. Хәтта менә Федор Шаляпинны чукындырган вакытта чиркәүдәге суны алмаштырырга да аларның акчалары булмый. Аннан соң менә Федор Шаляпин шулай укый, белемле була, бик матур итеп җырлый, хорда җырлап йөри һәм инде баеп киткәч тә үзе менә шундый ярлы гаиләләргә ярдәм итеп һәр вакытта да алар белән тыгыз элемтәдә яши. 2-3 ай укып алган бит бу һөнәр училищесында, әйме? Менә ул вакытта нинди эшкә өйрәткәннәр микән андагы шәкертләрне дип әйтикме? Федор Шаляпин һөнәр училищесында балта сталы һөнәрләренә өйрәнгән инде, кичкенә генә шкатулкалар ясаганнар инде. Аннан соң тагын китап тышлауда менә переплет дип әйтелә инде, китапның кырыйлары бар бит. Шуны ясау буенча да һөнәр үзләштергән дип әйтәсем килә. Монда инде укуы бушка китмәгән, бар өйрәнгән инде. Өйрәнгән нәрсәдә булса инде. Безнең бит инде Арчаягы теге балтачлык, агач карту буенча күренекле дип әйтәсем килә инде. Бездә бик матур итеп бизәкләп йортлар да салганнар элекке вакытта. Һәм әлбәттә менә шуның белән шөгыльләнгән, укыган, шуңа өйрәнгән. Безнең Арча буенча сәяхәт дәвам итә. Бу әлбәттә репортажга күп әйберләр керми калыр. Шуңа күрә Әйтшинең Telegram каналында һәм ВКдагы төркемнәрендә аерым репортажлар инде чыккан булачак. Шуңа күрә шуннан кирип карый аласыз. Без хәзер Арча педагогия көллиятендә бик матур җирдән башлана безнең сәяхәтебез. Ул да булса татар әлифбасына атап куелган сын. Разил Абдуллаевның шигыре, уеп язылган. Әлифба, син минем юлбашым, син белем илендә иң якты кояшым. Өйрәттең син мине ватанны сөяргә, рөхсәт ит, зур рәхмәт. Мең рәхмәт дияргә. Менә хәзер мин сезгә күрсәтәм. Бу якта менә китап, бик традицион һәйкәл, сын. Менә монда бер кыз, кулында әлифба тотып тора. Нишәп кыз кеше, нишәп малай түгел микән ул? Менә монда эт. Бу кызның күрәсезме, бик матур аяк киеме дә бар. Шушы күллият базасында эшләп килә икән Әлифба музее. Салай Вагысов белән Рәмзия Вәлитовалар эшләп чыгарган Әлифба нигезендә ничә мең татар баласының туган теле, татар теле нәкъ менә шул Әлифба белән ачылды. Һәм шул Әлифбага беренчедән менә әйткәнемчә һәйкәл куелган һәм шулай ук музей эшләп килә. Тизрәк кереп карыйсы килә, ничегрәк эшләнгән микән. Педагогия көллияты тирәсендә күрәсезме, тагын бер һәйкәл бар, ул әлбәттә Тукай. Чөнки монда Арчаның гына түгел, гомумән татар халкының символы, милли символы, шуңа да Тукайга атап куелган һәйкәлләрнең, истәлек билгеләренең күп булуы бер дә гаҗәп түгел, дуслар. Менә нинди матур сүзләр дә язылган бу көллият диварында. Туган җиреңә, илеңә, милләтеңә тугры бул. Туган телеңне, гореф-гадәтләрне сакла, балаларыңа өйрәт. Һәр бер сүз астында пишәк куярлык. Әнә анда концерт та оештырганнар. Урамда салкын, ләкин кызлар бик җиңел генә күлмәктән Hürmetli konuklar, Abdullah Tokay ismindeki Arşa Pedagogya Külliyatına rəhim itiniz. Milli rızığımız şəkşəkdən avaz itiniz. Bugün татар журналистлары өчен чын мәгънәсендә шәкшәк пати. Чөнки безнең иртәбез дә шәкшәк белән башланды. Хәзер көнебез бетеп тә килә шул шәкшәк белән. Әле кайчан менә шулай көнне буе шәкшәк ашап йөрер идек. Әйдәгез чагыштырыйк, әле тәме ягыннан ничегрәк микән? Аерыламы иртәнге шәкшәктән, юкмы? Рәхмәт. Бу шәкшәк бик кечкенә, иртәгесенә караганда. Иртәнгеләр бик зур, шундый шар форматында, әйме? Иртәнгесе йомшаграк, монысына карый. Монысы катканрак. Карагыз, менә теплица да бар икән бу якта. Тәрәзәләр парланган, күрәсең, нәрсәдер бар монда. Менә монда ишеген ачарга була икән. Аякында бикле. Нәрсә, әнә кыярлар бар. Күллият кенә түгел икән. Бу Казан арты милли кадрлар әзерләү үзәге. Хәзер керәбез. Нәрсә белән шаккаттырырлар микән безне? Сезне монда нәрсәгә өйрәтәләр? Нинди белгечлеккә сезне әзерлиләр? Воспитатель. Тәрбияче, Музыка укытучысына. Монда татар теле генә түгел инде, әйме? Төрле юнәлешләр. Информатиклар да бар. Укыту нинди телдә сезнең алып барыла? Булай күбесенчә русча, татарчасы да бар. Татар теле укытучыларын хәзер әзерлиләрме соң, юкмы? Андый белгечлек бармы сездә? Аерым юк. Юк, әйме? Әлек бар иде микән соң? Белмисезме? Чит телләрнеке генә бар иде, татар телләрнеке. Чит телләр хәзер бармы соң сездә? Переподготовка үтәләр. Нинди телләр буенча? Английский. Английский гына, әйме? Немецкий, испанскийлар юк инде. Уңышлы. Рәхмәт бик зур, яме сезгә, уңышлар. Без сезнең белән нигә таныш ахырсы? Без сезнең белән Шамазарында таныштык бит, әйме? Сез Казанский шовны ясыйсыз, әйме? Казанский шовта һәм ковровый вышивка. Без инструментлар ясыйбыз. Мин сезне хәтерлим, Нәрсә сатып алырга була сездән, нәрсәгә өйрәнергә?
Bizde mında şigu, ковровый шов представлен, mında minderler paralelsiz namazlı var eğmen. Hem indi şuşu ковровый шов için biz yasıyız. Bizden семейная мастерская mına şuşunday neler yasıyız для ковровой вышивки. Mene bunu özünüz yazsınız değil mi? Bu usta bike deyip atalar. Siz bunda okutasınız mı öyle? Мен özüm mında okutaydım. Dekretқа шықтым, lekin meni şulay şaqıralar. Ko'rgazmalarga mi shulay? Ko'rgazmalarga, Olay ekan. master klasslar ko'rsatirga. Sotuvlar boramizmi? Yor Allohga shukr. Yor yo'ldoshlar sizga yami? O'sha pedagogik kulliyatini bir hikmatli bir ishlaylar ekan. Qizlar, siz anglata olasizmi? Bu narsa nindi ish deb atalar? Bu кожаная мозаика. Narsa, nindi materiallar, nechik ishlaysiz siz ul shofni? Bu материал кожа. Koja, mi? Bu naturalniy kojami? Aya. Biz ana mulina bilan kazanskiy shov bilan tugaymiz. Меня bunday uzor. Uzori tishindaymi? Aya. Меня bunisi получается изнанка. Aya. Tishi bek bo'ladi. Ul ko'pmi vaqt ketadi bir ish. Bu siz anasi narsaga ketishga qo'ysa, oyoq kiyimimi? Oyoq kiyimi, sumkalarga, даже kiyimlarga degan. O'zingizning biror narsani boshidan oxiriga qadar ishlab chiqqaningiz bormi? Sumkami? Masalan narsa. Ну, sumka tugal uzor, sumka uchun, потом konkurs uchun. Ko'pmi vaqt ketadi masalan shu uzorni yasau? В зависимости от работы. Ауырлығы неше болған? Ну, бір орташа алғанда көпме вақыт? Бір 3-4 сағат. Шулай тезмені? Мен бір 3-4 күн деп айтырсыз деп тұрам. Чөнки былай қарағанда бикни әкрен бара, ну былай эшләнә торган эш шикелле. Кеше яланган булса, тизрәк бара, а кеше яланмаган булса, ул әкрен бара. Кешенең осталыгыннан тора инде, әйме? Бунда нинди юнәлештә белем аласыз сез? Бу ничек дип атала? Дошкольное образование. Дошкольное образование. Һәм дошкольное образованиедә мондыйга да өйрәтәләр име сезне? Монда бүтән направлениялар килеп белем алалар. И дошкольниклар да, и началкада да, и музыкантлар да, и информатиклар да. Моны сайлап алалармысың? Әллә сайлап? Кем, получается, хочет освоить эти знания, он просто подходит и записывается на кружок. Например, допустим, bizning даже Обилимпикс бар шул әйбер белән. Беләм алсам. Мин ул Обилимпикста катнашканым бар. 2 ел подряд уже. Бу Казанда үтәмезме? Юк, безнең Оршада. Кулдан эшләнгән товарлар анасын бик кыйммәт тора бит инде, әйме? Сумкаларда, киемнәрдә булай акча китерә торган эшмесең ул? Әйме? Ну, монда әйбер терпение да бик кирәк. Шулай шул. Осталык та кирәк. Осталыксыз моны эшләп булмый. Шулай. Ярайлына рәхмәт бик зур. Яма, уңышлар сезгә, кызлар. Монда шөякләрне сатасыздармы сез, юкмы? Сатарга. Менә бу шөякләр күп тора мәсәлән. 4000 ярым, чөнки sizin marketplace'larda var mı bir produksiya? Çünkü benim özüm Moskvadan, benim Moskvadan sorauvchilar bor, qo'yin olirga bo'ladimi ekan deb. Mana Маркетплейсқа yo'q, потому что заказ bilan ko'proq ishlanadi. Массовый производство tug'ilmagan yo'q. Zakaz bo'yicha sizga nechta chiqarga bo'lasini tilovchilar bo'lsa. Telefon nomerini beramiz. Aytasiz, men olsa hozir yozib olirman. Aymi? Chunki sorauvchilar bo'lar. Да, можно, шулай ekan. O'shadaymi sizga? O'shadaymi? Yaradımsın ayağınızda? Qızılı kerak. Maturay bir bo'lgan yerda albatta endi xotin qizlar ko'p bo'lar. Shunga ko'ra mana Maturay bir bilan Alifba muzeyi orasida soyla g'azali desalar, albatta bu bek zo'r sinov. Maturay birlarida qaraysi kelar shu vaqtda Alifba muzeyina da borasi kelar. Men mana Maturay birida qararga ulgurdim. Shu vaqtda mana hozir Alifba muzeyi topsasi orqali bitamiz. Qora qiz narsa yozilgan. Dünyada 2 mo'jiza bor. Birisi chishma, ikkinchisi alifba. Xalifa xon. Qizil yo'l degan alifba. Revolyutsiya vaqtida nima? Unda bir narsa qizil bo'lgan. Galstukda qizil, armiyada qizil, hamqatda alifbada qizil. Qizil yo'l. Mana bu kishilar aymi? Mana shu Salay Vag'izov bilan Ramziya Valitova. Naq mana shusha 2 kishi tuzgan minglagan, millionlagan totar bolasi bilgan alifbani. Üçüncü zal bağışlanan, avtorları Salay Vag'izov bilan Ramziya Valitovaga bağışlangan zal bu. Bu onlarning so'nggi fotografiyasi. Bek uzun ömür yaşaylar. Salay Vag'izov 97 yaşga yetib o'ldi. 2005'te Ramziya Valitova 5 yaşga yaşarak 88 ga yetib o'ldi. Mana shunday uzun ömür yaşasalar da şunun hatli alarning fojiali yozmishi. Birinchidan dum yetimlar. Salay Vag'izov, Ramziya Valitova ular atisiz anisiz. Salay Vag'izov
приемный семьяда үсә, Рәмзия Валитова детдомда үсә. Очрашалар, танышалар, Казан педагогия институтына укыган вакытта, соңгы курста өйләнешәләр һәм направление алып киләләр башчыга, шушында педучилищега татар теле укытырга. Бу була 1937 ел. 4 елдан сугыш башлана. Сугышка хәлле 2 балалары туып кала. Менә монда 2 бала. Римма белән Камил сугышка хәлле туа. Сәрәйвагызның сугышка алар. 1 елдан Харьков астында әсирлеккә эләгә. Сугыштан соң 10 елга утырталар. Bir kızık fakt, Alifba 50 yıl içinde 43 topkır bastırıla. Hem onun umumi tirajı 1 milyon demek. 1 milyon bu kim diyen? Yok, halay bulmayın. Ben aytasım, yani milyon denen bastırılgan, hem milyon bala okugan. Lakin bir tane bir derslik boyunca bir gene bala okumagan diyen söz. O anda yüzlegen milyon demek bala bilim algan Alifba boyunca. 1965 yılının 1 sentyabrından okuy başladılar şuşa alarının alifbası bilen. Andan soň ol menä bulay bulup çykdy. Siz kirgende haykal gördüňiz. Haykal şuşundan alıngan, şuşanyň dışından alıngan. Andan soň bulay bulup da çykdy ali. Özleri uygandan soň menä munday formada da çykdy. Menä şuşunday legendarny alifba tüzegen kişiler, şular hürmetine muzey açıldı hem işlep kile. Alifba muzeyinde Tatar alifbası gına түгел, гомумән илебезнең түгел, дөньяда нинди алифбалар булган, ягъни азбуклар, алар барысы да менә шушында барысы да күрсәтелгән. Кайсы гына илнең алифбасы булмасын, алар төрле төстә, шуар, матур, ягъни кичкенә баланың игътибарын җәлеп итәрлек итеп ясалган. Билгеле, безнең татар алифбасы шушы Alifbalar белән чагыштырганда без әле шу ягыннан бер дә калышмый. Менә монда нинди телләрне сез таныйсыз? Кайсы телләрнең? Менә бу я Япон, я Кытайдыр инде иероглифларга охшатып язылган. Менә монда да комментарийда языгыз әле, кайсы телләрнең алифбаларын сез таныдыгыз? Алиф дигән. Безнең бит алифба, бу алиф. Буларның да хәрефе безнең хәрефе шикелле язылган. Берәр тугандаш халыкның alifbasıdır bu. Ama ne musu şavaşını kubulur atiş. Görüyorsunuz şavaş degen, şavaş azbuki. Менә монда тагын bir alifbe. Менә bu baş kiyimi kırgızların kınaq şu an. Şuna göre bu kırgızların alifbası bulurga tiyiştir. Мен bütün нәрсәне дә bilməskə mümkün. Şuna göre нәрсәне дә dürüst әйтмәсәм, zinhar işlerini dürüstlәп җибәрегез. Siz dürüsтләгәннән соң мин аны кабат dürüst итеп сөйләй башлыйм һәм шулай итеп халыкка да без аны dürüst мәгълүмат итеп алга таба җиткерәчәкбез. Безнең шушы Külliyat boyunca ekskursiya devam eder. Bu нәрсәдән ясалган ул? Велюр обычно. Велюр. Marketplace'larda bir гади генә була ул материалдан ясалган. Менә кызганыч сез marketplace'larda юк. Әгәрдә marketplace'ка чыксагыз, халык та белер иде шушындый сыйфатлы әйберләрне. Чөнки әйтәм, монда шоперлар бар, мин караганым бар. Минем чөнки тапшыру бар, мин Мәскәүдә алып барам ток-шоу. Безнең татарча распаковка дигән бер сәхифә бар, кунаклар киләләр. Marketplace'dan alıngan milli tovarlarını biz satıb alabız, açıb qarıyız. Şuna görə monda shopperlar бар, onda bik arzan gına alar. Material. Koordinatlarını qaldır. Yox debit marketplace'da. Bu tübət əylərində özünüz şigəsiz, deyilmi? Biz şigəsiz. Vermə. Enerjisi bilan ayrılamanızı həmanızı. Uzur, mənə bitməsi bayraq bitin. Mənisi kübrək, deyilmi? Özünüz monda oxutasız da, deyilmi? Yox, mən bundan olay ki. Bu sizin hobbimi elə? Olay ki. Demək salonunda tülüysüz indi, deyilmi? Təki 4% mi sizin? Olay ki. Big boy iştəliklə proqram tüzügənlər biz indi biləm gün. Mən azağı bulsa da, bilməyim, mən üzümlə aytan bek arıb qına kirgəniyim, lakin qoyanlar xəl kirib, mənə şulay dərtlərib, qorab yürüyüm. Nindir ikinci suluş açılgan şekilli buldu bu külliyette. Dostlar tuğanlar, ham почти tuğanlar. Менә шуның белән безнең форум ахырына якынлашып килде инде, Аллага шөкер, безгә әйтү өчен ул бик күңелле тәмамланып килә. Чөнки без сезнең белән иң яхшы интернет ресурс номинациясында җиңү яуладык. Барыгызны да котлыйм. Бу безнең уртак хезмәт җимешебез. Бик мәгънәле, кызыклы очрашулар булды. Безнең HC белән яңгыраган тәкъдимнәр дә булды. Алар ишетелер һәм кирәкле чаралар күрә, шулай да без сезнең белән milli благосфера үсешенә менә шулай әкренләп кенә өлеш кертәбез дигән өметтә калам. Хәзер менә күмәк фотога төшәргә чыгабыз.